Форумның икенче көне иртәнге 7-дә үк Казан су буенда башланып китте. 200 кеше куып яуган яңгыр астында 2 чакрымга йөгерде. Россиянең дә, Татарстанның да спорт министрлары шушында иде. Больше 200 человек, которые вышли в непогоду. Мында йөгергә чыккан 200 кеше сәламәт тәндә, сәламәт акыл барлыгын испатлады. Олар барсы да диярлек җитәкчеләр, аларга карыйлар, үрнәк алалар. Соңра катнашучылар форумның төп мәйданчыгы Казан экспога күчте. Иң төп мәсьәлә бәйсез дәүләтләр бердәмлеге илләренең физик тәрбия өлкәсендәге хезмәттәшлеге. Әйтик, Казанның бәйсез дәүләтләр бердәмлеге уеннарын кабул итү тәҗрибәсе. Пусть был тернист, сложен. Уеннарны оештыру вакытында күп кыйынлыклар белән очраштык, ләкин бүген инде алар төгәлләнүгә таба бара. Безнең 11 кырылмада спортның 16 төре буенча спортчылар ярыша. Мондый уеннарны үзебездә кабул итү безнең өчен зур дәрәҗә. 8 ildan kelgan vakillar tugarak ustal ortında xizmetdeşlikni ustiru doping bilan kurashuv masalalari turunda siylashi. O'zbekistonning sport ministri bir nechta taqdim bilan chiqdi. Бәйсез дәүләтләр бердәмлеге илләренең киләсе уеннарда без параспортында өстәргә тәкъдим итәбез. Шулай ук спортчыларны җинес буенча тигез итеп бөлү, милли спорт уеннарына да игътибарны арттыруны мөһим дип саныйбыз. Спорт өлкәсендә кадрлар булдыру һәм сыйфатлы белем бирү аерым игътибарга лаек. Спортта медицинаның да өлеше зур булуын онытмаска кирәк. Безгә шулай ук физик тәрбияне фән буларак та өйрәнү зарур. Түгәрәк өстәл катнашучылары киләсе елда сәламәтлек марафонын уздырачак. Бүген шулай ук бәйсез дәүләтләр бердәмлеге илләренең икенче уеннары узарга мөмкин булган ил билгеле булды. Азербайҗан белән Беларусь кабул итәргә теләк белдерә. Спорт форумы әлбәттә спорттан башка узмый. Казан экспода бүген аерым игътибар спорт залына. 10 000 квадрат метр мәйданда футбол һәм баскетболдан алып спортның заманча төрләренә кадәр шөгыльләнергә мөмкин. Шушында ук спорт йолдызларын олимпия чемпионнарын очратырга була, ничек спорт мастеры булырга, тормышта үз юлыңны ничек табарга сорауларга Алексей Ягудин, Татьяна Татьмянина һәм Евгений Ловчев кебек спортчылар җавап бирә. Затронул вопрос. Бүгенге очрашуда мине тормышыгыздагы иң җаваплы мизгел нинди булды дигән сорау уйланырга мәҗбүр итте. Балаларга җавап бирмәдем, әмма сезгә әйтәм. Бу балаң тугач, аңа таба беренче адым ясау иң җаваплы мизгелдер. Татарстан бүген форумда республиканың мәктәп волейбол лигасы проектын тәкъдим итте. Бездә барлыкка килгән проект хәзер Россия төбәкләренә чыга, аны тагын 10 шәһәрдә уздырырга җыеналар. Инде киләчәктә бөтен Россиядә мәктәпләрдә, бөек уку йортларында яшьләребез волейбол белән шөгыльләнеп, бу активны патриотизмларын, спорт белән сәламәтлеген ныгыту мәсьәләләрен алда күз алдында тотып, ул менә шулай тирәнгә җәйләр дип ышаныбыз бик зур. Форумда Мой спорт дип аталган цифрлы кушымтаны тәкъдим иттеләр. Ул спорт мәктәпләрендә укучылар өчен. Мы создаем одну экосистему. Кушымтада баланың спорттагы уңышлары белән танышырга, устазлары турында мәгълүмат белергә, спортчыларны бер-берсе белән чагыштырып карарга мөмкин. Проектка илнең 51 төбәге кушылган инде. Алар арасында Татарстан да бар. Россия спорт мәмләкәте форумы иртәгә төгәлләнәчәк. Илгиш Шәкүров, Ленар Хуҗа Әхмәтов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.